Hayırlı kişiler, hürmetli dostlarım, hürmetli подписчикларым. Min bik motor bir şiir taptım biteli, yürek turunda. Şunu sizge okup işittiresim kile. Kimdegine yok ol yürek. Bal kurtunda da, yılanda da, maymıl bilen kuyanda da, filde hem arsanda da. Kişinin de var yüreği. Үз йодрыгы кадәр генә, нинди зур хезмәт куя. Гомер буе тибә, тибә. Хәйран калам, гаҗәпләнәм һәм сокланам мин йөрәккә. Нинди генә сыйфатлар юк, син галиҗәнәп йөрәктә. Олы йөрәк, батыр йөрәк, кыю йөрәк, сизгер йөрәк, уттай дөрләп яна йөрәк. Гашыйк булган минутларда кара йөрәк, куркак йөрәк, көнчелек утында яна, кайвакыт каннар тама, шундый сызлый сизгер йөрәк. Шатлыкка да, борчуга да, кайгыга да түзә йөрәк. Еллар сине таушалтмасын, мәрхәмәтле бул син йөрәк.